Сабан туйга бүләк җыйган чаклар. Искә төшеп, йөрәк телт итте. Бөтен уем, җаным бер минутка шул чакларга йөгереп китте. Ат арбасы тулган бала чага, яңгырата булган бар моңын. Арба кырыена утырганда Наил абый тарта гармунын. Ул гармунның искитмәле тавышы авылыма кинәт җан өрә. Бакчасында казынган апалар бирнәгә дип өенә йөгерә. Капка төбе сәхнә өсте кебек. Кемдер бии, кемдер җыр суза. Сабан туйга бүләк җыйган ул көн бигрәкләр дә күңелле уза. Әйе, көне генә түгел, еллары да шактый узылган. Тик күңелдә бала чакка таба чүп капланмас бер юл сузылган. Бүген менә бүләк җыеп килдем. Йөгерә-йөгерә кабат шул юлдан.